Уянудан. Мен яшөсмерләр арасында 2005 елда Татарстан чемпионы. Көрәшкәнемне күбесе белмидер бәлкем дип саныйм. Футбольный фристайл. Юк кына әйберне дә кай вакыт күпертергә мөмкин. Шул әйбер өстендә эшлим инде хәзер. Тукта дип. Булырга тиеш. Безнең сәнгатькә килгәндә әлбәттә Салават абый. Хемингуэй, Старик и море. Яратам мин элекеге хит җырларны американскиянда фристайло, ракамакафо, феррерио дип. Шакираның җырлары, Майкл Джексон, Black of White, анда Билли Джин, Тхалек дигән җырчыны беләсез инде. Гонси, Аиша. Уитни Хьюстон. Na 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 we love is love you. Анан Уитни Хьюстон сразу китә минем Филүс. Саф хисле мәхәббәт, ул бит татлы була. Анан Фрэнк Синатра да бар әле. Салават абый. Язлар килә язлар, кайта киек казылар, су буйлары ямыга күмелә. Язлар килә язлар, кайта киек казылар, су буйлары ямыга күмелә. Син иркәм нигә кайтмыйсың бирегә, язлар китермисең күңелгә. Син иркәм нигә кайтмыйсың бирегә, язлар китермисең күңелгә. Эш. Танылган шәхесләр, кино, спортсменнар. Әнигә яхшы ул булу, хатынга яхшы ир булу, сәхнәдә танылган артист булу, балаларыма яхшы әти булу. Хатыным Настя Каменский хошый миңа әле. Минем хатыным булмасын инде ул. Мәхәббәт инде кайларга куйманы. Күңеленә хуш килә алган ир була алсаң. Мөмкинлек булдырырга иде гаиләм белән кыш вакытларында яши алырга җылы якларда. Калалары матур, сагынам Казанымны. Партузрам. Исерек теләсә нәрсә сөйли торган хатын-кыз. Акыл. Диюгә балачакта өйрәткән
Benim müzik fenden okutuşum Ferzan'sı bulundu. Yazның birinci beyremi, 8 mart diler. Beyremigіз құтлы bulsun, ona opa jingiler. Деген жыр ескерші. Негедір 8 март деуге. İkisi de. Ты никогда не бывал в нашем городе светлом, над вечерней рекой не гулял до зари, с друзьями ты не бродил по широким проспектам, значит, ты не видал лучший город земли. Песня плывет, сердце поет эти слова о тебе, Москва.